MTV. Сәлем дуслар, эфирдә яшь талантларга юл күрсәтә торган яшьлек тавышы хит парады. Аны мин, Диана Тажетдинова алып барам. Бер атна дәвамында хит парадыбыз урыннары өчен кызу көрәш барды. Аның нәтиҗәләре белән хәзер танышырбыз. Ә бүгенге тапшыруыбызда резидентлар белән спорт турында сөйләшербез. Ни өченме? Чөнки 6 апрель халыкара спорт көне. Димәк, башлыйбыз. Яшьлек тавышы хит парады гадәттәгечә бер резиденты белән саубулаша. Әлеге җырны тапшыруыбыз кысаларында соңгы тапкыр тыңлабызык. Икебез дә ялгыштык, икебезнең дә бар ялгыш. Булмаса мейде гомереңдә мин буш тавыш. Кавышы булмады бәлки шундый язмыш. Тик нигә оныталмыйм күңелдә нигә сагыш. Бәлки инде без синең белән таныш кына. Бәлки очрашып булмас булса ялгыш кына. Бәлкиләр булса азрак булыр иде хисләр ташкыны. Кызганычка каршы калды тик юшкыны. Җаным дип әйтергә дә инде булыр кыен. Мәхәббәт кемгәдер шаяру, кемгәдер уен. Инде кермәс куяныма синең җылы куен. Бу дөнья күрмәс димәк безнең бәхет туен. Мин, Диана Тажетдинова, сезне яшь талантлар белән таныштыруымны дәвам итәм. Бүген тагы бер яшь җырчыбыз хит парадыбызга кушыла. Карыйбыз. Гомерләрне ашыктырма икән, ул үзе дә тора үтәргә. Тугры юлдаш сайлый белү кирәк, тормыш юлын бергә үтәргә. Тормыш юлын бергә үтәргә. Тормыш юлын бергә үтәр өчен сайла ярның менә дигәне. Яшә аннан гомер буйларына, күзләреңнән алмый күзләрең. Тормыш юлын бергә үтәр өчен сайла ярның менә дигәнен. Яшә аннан гомер буйларына, күзләреңнән алмый күзләрең. Гомерләрне ашыктырма икән, кадерен бел һәрбер мизгелнең. Ике йөрәк бергә тибү кирәк, утлары сүнмәскә күңелнең. Утлары сүнмәскә күңелнең. Утлары сүнмәскә күңелнең. Тормыш кадерен ныграк сизелә. Өчен минең кадерледер, минем өчен бары син генә. Утлары сүнмәсә күңелеңнең, тормыш кадерен ныграк сизелә. Синең өчен минең кадерледер, минем өчен бары син генә. Гомерләрне ашыктырма икән, үкенмәслек булсын сыңарып. Язган ярым, назлы ярым булсын, бәхет барсын безгә юл ярып. Бәхет барсын безгә юл ярып. Бәхет барыр безгә юллар ярып. Икәү бер җан бер тән булганда, без бит кунак булып кына. Тик бер яшәү өчен дөньяда, бәхет барыр безгә юллар ярып. Икәү бер җан бер тән булганда, килгән без бит кунак булып
булып кына тик бер яшәү өчен дөньяда килгән без бит кунак булып кына тик бер яшәү өчен дөньяда. Динар Зарипов хит-парадта «Их күңелне күтәрәк» җыры белән катнаша. Җырчы егет әлегрәк хоккей, футбол, өстәл теннисы белән шөгыльләнгән. Хәзер дә шөгыльләнер иде, әмма иҗат үзеннән ныграк тарта ди Динар. Башкаручыны сез фитнес залда да очрата аласыз. Әгәр очратсагыз, сәлам бирми үтмәгез. Keyifler bik o'zgarishar nasharini yasharayik dushmanlarga sir bermisha o'ynab qilib yashayik o'ynab qilib yashayik ko'nglini ko'tarayik o'zi bizni o'zi biz g'imirni zaya o'tkarmik yerda qolsin izi biz ko'nglini ko'tarayik o'zi bizni o'zi biz g'imirni zaya o'tkarmik yerda qolsin izi biz. Dunyoga kelgan biz ekan demak shulay tegishli yerga kelasi vaqtin saylab olmay shul kishi saylab olmay shul kishi ko'nglini ko'tarayik o'zi bizni o'zi biz g'imirni zaya o'tkarmik yerda qolsin izi biz. Kerak biz jırlay bizda bizda o'ynay bizda kulabbiz o'ynay bizda kulabbiz ko'nglini ko'tarayik o'zi bizni o'zi biz g'imirni zaya o'tkarmik yerda qolsin izi biz ko'nglini ko'tarayik o'zi bizni o'zi biz g'imirni zaya o'tkarmik yerda qolsin izi biz g'imirni zaya o'tkarmik yerda qolsin izi biz. Җырлы гаилә Альбина һәм Илназ Ханафиевлар спорт белән шөгыльләнми. Вакыт җитми дип алдамыйм, дөресен әйтәм. Безгә спорт белән шөгыльләнү түгел, аны карау күбрәк ошый дип шаяртты Илназ. Хит-парадта яшь гаилә бәхетем син җыры белән катнаша. Клипны бергәләп карарга тәкъдим итәм. Turmuşumның яме бәхетем син, рәхмәт булган өчен янымдан. Йөрәгемдә сагышлар тарала, сөям сине дигән чагыңдан. Яратам, яратам бер бәгырем, үзлепләр сине яратам. Син алтыным, Син көмешем, кадерлерәк барлык байлыктан. Яратам бер бәгырем, үзлепләр сине яратам. син алтыным
барлык байлыктан. Üzülmesin ömürüm jükleri, ağır sözler etmesin canım. Yılma yolu yüzüne kursam da yaktırıp gider dünyalarım. Yaratam bilbeğim, üzülüp nefsini yaratam. Sen altınım, Sen gümüşüm, kadirlerek varlık baylıktan. Yaratam bilbeğim, üzülüp nefsini yaratam. sen altınım, Sen gümüşüm, kadirlerek varlık baylıktan. Başkalarga eğer qarasan da yüreğimde oyni buranar. şulay özgelenip yaşayken mehabet otunda yanğanlar. Yaratam bilbeğim, üzülüp nefsini yaratam. Sen altınım, Sen gümüşüm, kadirlerek varlık baylıktan. Yaratam bilbeğim, üzülüp nefsini yaratam. sen altınım, Sen gümüşüm, kadirlerek varlık baylıktan. Sen altınım, sen gümüşüm, kadirlerek varlık baylıktan. Апрель көнне Казанның Пирамида концертлар залын Татар музыкаль телеканалы TMTV премиясе гөрләтәчәк. Татар дөньясында мондый тамаша бүтән юк. Иң яхшы җырлар, иң яхшы җырчылар, заманча формат, искиткеч шоу. Яхшы урыннар инде бик аз калып бара. Ашыгыз. Ә без исә хит парадыбызны дәвам итәбез. Алдагы резидентыбызны каршы алыгыз. Alma şaşa getirile, başkalarga küzde samim, sizini görgenden berile. Alma ağaçları, sayri sandık ağaçları, sayri sağındıra başladı. Alma ağaçları, sayri sandık ağaçları, sayri sağındıra başladı. Alma bittul tügerek, şul tügerek işlerinde yaşık dostları birgelep. Alma ağaçları, sayri sandık ağaçları, sayri sağındıra başladı. Alma ağaçları, sayri sandık ağaçları, sayri sağındıra başladı. Alma bulsa şunday bulsun, birini bişke bülerlik. Dostlar bulsa şunday bulsun, senin işini ülerlik. Alma ağaçları, sayri sandık ağaçları, sayri sağındıra başladı. Alma ağaçları, sayri sandık ağaçları, sayri sağındıra başladı.
Başqalarga sözü de salmayım seni görgenden beri. Alma ağaçları, sayri sandık ağaçları, sayri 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 sağındıra başladı. Alma ağaçları, sayri sandık ağaçları, sayri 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 sağındıra başladı. Dostlarım sizning bilen şat menim köngillerim, qabat şulay şatlık bilen ütseydi ömürlerim. Alma ağaçları, sayri sandık ağaçları, sayri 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 sağındıra başladı. Alma ağaçları, sayri sandık ağaçları, sayri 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 sağındıra başladı. Sayri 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 sağındıra başladı. Sayri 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 sağındıra başladı. Үзгәреш дип җырлаучы Илгиз Закиев күпме генә тырышмасын, спорт белән дуслашып китә алмый. Фитнес залга ярты ел элек абонемент алган идем. Һаман барып җитә алмыйм. Әгәр спорт белән дус булсам, футболны сайлар идем, дип сөйләде Илгиз. Башкаручыга җыенып бетеп фитнеска йөри башлавын теләп калабыз. Ә ул арада Илгизнең җырын тыңлабыз. Günlerinin birisinde adaşıp yürgende min seni uçrattım kıyaştay köklerde. Sizlerimin birisine yüreğim yansa da min özüm yalgıştım bu tırmış yolunda. Bir güne yılmayıp gözüme qaradın, мәңгіге sükülüm kaldırdın gazabın. Bir güne yılmayıp gözüme qaradın, мәңгіге sükülüm kaldırdın. Bir güne yılmayıp gözüme qaradın, мәңгіге sükülüm kaldırdın gazabın. Bir güne yılmayıp gözüme qaradın, мәңгіге sükülüm kaldırdın. Durmuşum özgərdi, көмеліп şotlıqqa, min qabat uyandım, yaz kirdi көңілге. İşitsin бар dünya, ғажайып bulsa da, бәхітім yazmışım, tik minim қолында. Bir güne yılmayıp, gözüme qaradın, мәңгіге sükülüm kaldırdın gazabın. Bir güne yılmayıp, gözüme qaradın, мәңгіге sükülüm kaldırdın gazabın.
Яшьлек тавышы хит парадында катнашучы җырларның язмышын сез хәл итәсез. Яраткан җырларыгыз өчен тавышлар юлларга ашыгыгыз. Алар 1320 номерына тавыш сүзе һәм җырның коды белән кабул ителә. Тавыш бирү шулай ук безнең рәсми сайтта да бар. Сине бар дәвәтием, синең белән күңелле җылыйсым килгән чакта да күтәрәсең күңелне. Дәвәтием, дәвәти сагынам кил тизрәк, сагынам кил тизрәк. Син дә мин дә икебез дә охшаган без сагынам кил тизрәк, сагынам кил тизрәк. Син дә мин дә икебез дә охшаган без бигрәк. Агызабыз язгы суда, ак караплар җилкәнедә дәвәтием җилкәндә. Дәвәтием, дәвәти сагынам кил тизрәк, сагынам кил тизрәк. Син дә мин дә икебез дә охшаган без бигрәк. Дәвәтием, дәвәти сагынам кил тизрәк. Дәвәтием, дәвәти сагынам кил тизрәк, сагынам кил тизрәк. Син дә мин дә икебез дә охшаган без бигрәк. Син дә мин дә икебез дә охшаган без бигрәк, охшаган без бигрәк. Әмінә Салават Фатхадиновның «Гафу ит иркәм» җырын яңартып җырлаучы Илина спорт белән бик актив шөгыльләнә. Элегрәк Илина профессиональ дәрәҗәдә теннис уйнаган. Хәзер даими рәвештә спорт залга йөри һәм бию белән шөгыльләнә. Минем өчен спорт сәламәт яшәү рәвеше генә түгел, ә менә фигураны саклау ысулы да, ди Илина. Башкаручының җыры сезгә ошый икән, тавышлар юллагыз. Ә хәзер игътибар экраннарга. Bulurga yazma
Азалия Валиеваның тормышы спорт белән нык бәйләнгән булып чыкты. Җырчы кыз хәрәкәт ярата, шуңа күрә спортсыз тора алмый икән. Азалия көн сайын булмаса да атнага 3 көн йөгерергә чыга. Тиздән фитнеска йөри башларга теләге бар. Башкаручының бәхетле бул җырын бергәләп тыңлыйбыз һәм тавышлар бирәбез. Бу атнада яшьлек тавышы хит парадының 3нче урынын әлеге резидентыбызга тапшырабыз. Котлыйбыз. Şoğlar bulmay bit әллеген Сені білән рәхәтті бәйтуләре Бош булмаған демәк минің күтуләрем Бәхетле бұл бүгін, бәхетле бұл бүгін Нурлар балқып тұрған сендер сабыр гүлім Минем сабыр гүлім Бәхетле бұл бүгін Тойып шатлықларының һәр бір мизігін Паралар булалыр ул сирәк Синең сулышыңны тоя минем йөрәк Өндәшми торсаң да бит мин аңлыймын Тик янымдан гына китмә җаныкаем Бәхетле бул бүгін, бәхетле бул бүгін Нурлар балкып торган сендер сабыр гөлем Минем сабыр гөлем Бәхетле һәр бір мизгелем Очрашканбыз икән димәк бушка түгел Бындай очрашулар булмый бит әллегел Сине белән рәхәтте бәйтуләре Буш булмаган димәк минем көтүләрем Бәхетле бул бүгін, бәхетле бул бүгін Нурлар балкып торган сендер сабыр гөлем Минем сабыр гөлем Бәхетле бул бүгін Тойып шатлыкларның һәр бір мизгеле Бәхетле бул бүгін, бәхетле бул бүгін Нурлар балкып торган сендер сабыр гөлем Минем сабыр гөлем Бәхетле бул бүгін Тойып шатлыкларның һәр бір мизгеле Тойып шатлыкларның һәр бір мизгеле Руслан Сөнгатов һәм Лилия Гаврилова спорт белән кызыксансалар да, аның белән шөгыльләнмиләр. Сәбәбе гади, вакыт җитми. Әлегрәк бик яратып фитнеска йөри идем. Балалар үскәндә вакыт җитмәү сәбәпле туктарга туры килде. Якын арада йогага йөреп карыйсым килә дип бүлеште Лилия. Без исә резидентларыбызга уңышлар гына телибез. Хит парадның 2нче урын хуҗасын белер вакыт җитте. Карыйбыз. Бергә булса җиңәр без кыен булган чакларны. Сөндермәбез, сутмабыз, якын хису чакларны. Ни булса да бергә булсын, Кайгысы шатлыгы да, матур тормыш куанышы, рәхәте байлыгы да. Ни булса да
Кайгысы шатлыгы да матур тормыш куанышы рәхәте байлыгы да Күңелеңдәге булганны тик яшермә әйткене Һәр нәрсәнең үз вакыты көтә белеп көткене Ни булса да бергә булсын Кайгысы шатлыгы да матур тормыш куанышы рәхәте байлыгы да Ни булса да бергә булсын Кайгысы шатлыгы да матур тормыш куанышы рәхәте байлыгы да Син әйткәнне мин аңлармын Ышан гына син ышан Үзең белән йөртмә аны миңа сөйләп син бушан Ни булса да бергә булсын Кайгысы шатлыгы да матур тормыш куанышы рәхәте байлыгы да Ни булса да бергә булсын Кайгысы шатлыгы да матур тормыш куанышы рәхәте байлыгы да матур тормыш куанышы рәхәте байлыгы да Тыңлай йөрәгеңне дип җырлаучы Диана Гизатуллина йөрәген тыңлый һәм спортның барлык төрләрендә үз итә. Минемчә спортта иң мөһиме ихтыяр көче. Ансыз берни дә килеп чыкмаячак. Үземдә беренче чиратта ихтыяр көчен тәрбияләргә тырышам дип сөйләде Диана. Бу атнаның лидерын каршы алырга әзерләнегез. Игътибар экраннарга. Кашып йөрсәң дә син булмый кашып үзеңнән сүзләр белән әйтә алмасаң да яратуын күрәм күзеңнән Тыңлай йөрәгеңне ниләр сөйли ниләр кичерә Гашык йөрәкне тыйып булмый, куеп булмый тозакка Синең җылы карашыңны тоям, булсаң да син миннән еракта Тыңлай йөрәгеңне ниләр сөйли, ниләр кичерә бәхетемдер бәлки кем белә
жауап менен барыр сиңа жырларым, йөрәгемнән чыккан көйләремә салынгандыр бөтен моңнарым. Яшермәсин зинһар хисләреңне, бәхетеңдер бәлки, кем белә. Бәхетеңдер бәлки, кем белә. Кызганыч, әмма яшьлек тавышы тапшыру ахырына якынлашты. Сәламәт тәндә сәламәт акыл диләр. Спорт белән шөгыльләнегез, хәрәкәттә булыгыз дигән теләктә мин, Диана Таҗетдинова, сезнең белән саубулашам. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап-ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап-ателье.